Tag'in beybizmi? Ayda. Неше қат хушлашу сүзләре, әрнүләр яшьләр эзләре, мен кабат шуларны кичереп, мен кабат мин сине эзләдем. Хуш бәхетем, хуш газабым минем, хыянәтне сөю кичерми йөрәк сине, мен кат гафу итә, горурлык баса кичерми. Бәлки бу гадәти тыелыр, ләкин син алай дип уйлама. Мен кабат хушлашып соңгысын, мәңгегә дияргә булама. Хуш бәхетем, хуш газабым минем, хыянәтне сөю кичерми йөрәк сине, мен кат гафу итә, горурлык баса кичерми. Хуш бәхетем, хуш газабым минем, хыянәтне сөю кичерми йөрәк сине, мен кат гафу итә, горурлык баса кичерми. Бәлки тик миңа башкасы кирәк мин шушы язмышны сайладым, бер килеп, бер китеп йөрәкмә. Мәңгелек бик тирәндер, бәлки тик миңа башкасы кирәк мин шушы язмышны сайладым, бер килеп, бер китеп йөрәкмә. Хуш бәхетем, хуш газабым минем, хыянәтне сөю кичерми йөрәк сине, мен кат гафу итә, горурлык баса кичерми. Хуш бәхетем, хуш газабым минем, сөю кичерми йөрәк сине, мен кат гафу итә, горурлык баса кичерми.